Мен 11-нче сыйныф укучысы Файзуллина Ләйсән. Муса Җәлилгә багышлап шигырь яздым. Рәхмәт сиңа, Җәлил. Нинди шатлык, нинди зур тантана. Ике бәйрәм килде бер юлы. Аның берсе Бөек Тукай булса, икенчесе Дахи Мустафа улы. Кытлы булсын данлы юбилейлар, исән булсын дуслар, туганнар. Сөекле ватаныбыз күгендә югалмасын гөрүр исемнәр. Рәхмәт сезгә, Җәлил абый, татарларны күтәргәнсез бөек-бөеккә. Нинди авырлыклар, сынауларны мәгърур гөрүр иттегез сез тоткынлыкта. Рәхмәт матур тормыш өчен, Җәлил абый. Якты күк өчен рәхмәт. Сез дошман каршында батыр булдыгыз. Сез йөзләгән кеше өчен коткаручы булдыгыз. Шигырьләрегез җанны җылытачак, ата-аналардан балаларга тапшырылачак. Мәңгегә хәтердә калырсыз, һәрвакыт кеше күзендә батыр булырсыз. Тормыш юлын матур үткәнсез сез. Ядкәр итеп безнең буынга туган яктан алган көдрәт көчегез үлмәс шигырь булып чишмәләрдә кайтты илеңә.